Урысча белсәң, татарча да бел. Менә мәсәлән, авторитет диләр. Бездә инде телебез бай, абруй да бар, дәрәҗә дә бар. Мәсәлән, азбука инде алиф бә лектән килгән инде, алфавит дисә дә була. Аист, ләк, акация, сәрви куагы. Аккуратныймы, аккуратно, тухта, түгәл, жыйнак, апельсин, афлисун. Урыс телендә П дигән кулланалар, Ф урынына. Фарсины Персия дип, фарси. Шуңа күрә алар апельсин, бездә афлисун. Безнең Ф килешеп тора. Вакыт исраф итеп тормыйм инде. Күп телләрдә апельсин шулай кала. Аплодировать. Концертларда әйтәләр. Алкышлар дип кул чабу тагы икенче. Арбуз, карбыз. Инде бер милләт бар, славян милләте, анда гарбуз дип нине әйтәләр? Кабакны. Атака, һөҗүм була. Ага баш ватып инде уйлап тормыйбыз буны. Мәсәлән, бабочка дисәгез, күбәләк җырда бар. Күбәләгем, моя бабочка. Җыр дисәң, бабушка с дедушкой дип җыр бар урыс телендә. Бездә әби, дәвани. Алман телендә гроус мутер ди, бабайны гроус фатер ди. Ягъни өлкән әти, зур, өлкән әти, өлкән әни. Балаватсы, шаяру, шуклану. Баня инде мунча. Төркиядә хамам, бездә мунча. Менә баранина, сарык ите, бездә бәрән ите дисә була инде. Баранина төрки телләрдән кергән сүз. Башня дисәгез дә шул манара, башня төрки теленә кергән ул да сүз менә мәсәлән.